Milli үзаңны саклау заманның иң актуаль һәм иң четерекле мәсьәләләреннән берсе. 2012 елның декабрендә Бөтендөнья татар конгрессының 5-нче съездында татар халкының милли үзаңын саклау концепциясе расланды. Татарстан хөкүмәте шул концепция нигезендә милләттәшләребезнең үзаңын саклау буенча республиканың дәүләт программасын гамәлгә кертте. 2013-2016 елларда шул программаның үтәлеше турында Дөнья студиясы аналитик сөйләшү алып бара. Әлбәттә, милли аң бик кызык безнең өчен. Һәм безнең инде бөтен темаларның бер төп темасы дип әйтеп була. Тарих, әлбәттә, татарның үзаңы, аның киләчәге, аны ничек татарны саклап калуы, бу безнең өчен төп мәсьәлә. Үзебезнең өлешне дә кертергә тырышабыз. Әлбәттә, бүгенге көндә яшьләр бик тиз үзгәрә, тормыш үзгәрә, үзаң үзгәрә, ләкин мин әйтмәс идем, татарлык югала дип. Моны әйтмәс идем. Әлбәттә, урыс теленә күчеп бара халык, ансы бар. Ләкин татар теленнән баш тартмый, сөйләшмәсә дә аңардан баш тартмый. Инде күпме булдыра, шуның хәтлек тырыша сөйләргә, бик булып чыкмаса да, ләкин инде ул минем ана теле диеп, Тукайны искә төшереп, менә шундый кайдыр ул символик нигә әйләнде, символик телгә. Әйтергә менә мин дә татар дип әйтер өчен, ул бер җөмлә кыстырады, шуннан соң урысчага күчә. Яшьләр арасында иң күбрәк шулай. Һәм мин монда инде куркыныч бар, әлбәттә, татар телендә бит анда бик күп мирас сакланып тора. Кеше арасындагы мөнәсәбәтләр, ничек үзеңне тотарга кирәк, ничек дөньяга караш, ул бит телдә саклана. Аны без югалтсак, бу бик үкенечле. Икенче яктан, урыс теле ул каядыр менә бүгенге көндә бик зәгыйф. Мин ул телне тыңлый да алмыйм, анда телевидениедә сөйлиләр, аны тыңлап та булмый. Журналистлар да хәзер урысча яза да белмиләр инде. Бик үкенечле хәлдә. Шуңар бу әллә инде коммуникатив шундый нәрсәгә әйләнде, булай бер-беребезне аңлар өчен генә. Ул милләт белән дә бәйле түгел, милләтчелек аның белән бетми. Пушкин теле түгел, примитив җөмләләр, сәяси шаблоннар, шулаймы? Бик күп, бик сүгәсе дә килми, аннан мине сүгә башлыйлар, ләкин мин бит менә үзем мәсәлән урыс телен өйрәнгәндә, аның стилен, менә нечкәлеген, мин Тургеневны укып, менә шулай өйрәндем. Ничек урысча язырга кирәк дип, шуңар Пушкинныкы да түгел, Тургеневныкы да түгел, инде гомумән әллә нинди буталчык, әллә нинди урыс теленә хас булмаган анда җөмләләр килеп чыга, бик күп чит илдән алган американизмлар бик кирип китте. Шуң хәтлек күбәйде ул. Кай вакыт аңламыйсың да, бу урысчамы, ничекме, аның мәгънә дигән сүз урынына хәзер парадигма, шундыйрак сүзләр, трендлар китте, хәзер инде ниндидер юнәлеш дисәң, кеше аңламый. Бу нәрсә турында син сөйлисең? Бу тренд ахырсыдыр ди, Татар аңы ул инде әлбәттә гаиләдә килә. Мәктәп ул соңрак бит, ул инде икенче адым, анда әллә бар, әллә юк ул. Ләкин иң беренче ул гаиләдә. Тел дә гаиләдә булырга тиеш. Аны булай бакчага гына селтәп, мәктәпкә генә селтәп булмый. Әлбәттә, мин өйрәнгәнне, бөтен белгәнне шул гаиләдә. Үзаң дигәндә ул тел белән генә бәйләп булмый. Аның иң беренче урында тора синең каян килеп чыгуың. Синең шәҗәрәме, синең гаиләнең тамырларымы, халыкның тамыры.
Менә гомумән бөтен кешене иң кызыксындырган нәрсә ул үзенең тарихы. Тарих ул кайвакыт теге гомумән татар тарихы дип әйтәләр, я Татарстанныкы, кайвакыт әйтәләр менә минем Казан арты дип, я буа яклары, тау ягы. Я инде әйтәләр минем авыл килеп чыгуы, минем гаиләнең каян килеп чыгуы, минем нәселем дип. Ләкин менә бу иң беренче урында шул тора. Ул бер яктан кешәйә, ул урыста да кешәйә. Менә мин әйттем бит, урыс телдә ул аңлашылмый хәзер. Глобализация бара бит. Татарда ул урыс теленә күчү белән генә аның үз аңы югалмый. Менә безнең социологияны күрсәтә. Ул бер сүз татарча белмәсә дә мин татар дип күкрәкне сугып нитә. Шуның турында сөйли. Һәм монда бит әйтергә кирәк инде менә бүгенге көндә шул тренд диләр, теге ниндидер юнәлешләр, кайсы юнәлеш менә иң көчлерәк. Яшьтә мин әйтмәс идем, ул югалды дип менә үз аң. Урысча булса да. Шуңар теге дөрес аны менә күтәрәләр, кафаланалар. Татар теле югала, татар аңы югала дип. Ләкин алай ук куркыныч нәрсә түгел бу. Беренчедән, җитәкчеләр үзе турында инде безнең әйтә икән, безнең татар теле дәүләт теле дип әйтә икән. Ул шул дәүләт телендә сөйләргә тиеш. Инде без карыйбыз менә безнең Югары Советның бер-ике депутат кына. Разил Вәлиев чыгыш ясый, Роберт Миннель кайвакыт бетте шуның белән. Алар инде үрнәк күрсәтмәсә, дәүләт кешеләре үрнәк күрсәтмәсә, яшьләр ничек аңар ышансын? Идентичность не связана только с языком. Это же самосознание. То есть, если он себя чувствует татарином, при этом говорит на русском, да, он татарин. Например, евреи, очень многие в Европе говорили на идише. Это немецкий диалект, но они евреи. Это сегодня в Израиле придумали мертвый язык, восстановили иврит. Очень многие евреи говорят по-французски, в Соединенных Штатах по-английски, да? Но они евреи. И также и татары. Конечно, для них татарский язык стал немножко символическим. Он 2-3 фразы выучивает и их произносит для того, чтобы отметиться, что он татарин на самом деле. Но ему удобнее говорить по-русски о тех же татарских делах. Но очень важно, вот по нашим данным, по нашим исследованиям, которые мы провели, на первом месте для идентичности, самосознания стоит происхождение. Это процентов на 70, может 80, я не знаю. Сейчас мы не знаем, там количественную меру не мерили. Но везде прослеживается, и в Татарстане, и в Крыму провели такое же исследование, происхождение. То есть откуда татары, откуда он, откуда его деревня, откуда происходит его город, его род, да, это вот на первом месте. На втором месте стоит язык. Иногда он в символической форме. На третьем месте стоит религия, но в религии не вообще ислам или не вообще православие. Потому что есть и атеисты, да? А то, что в исламе, это наши традиции татарские. На этом именно акцент делается. И точно так же православные, крещенные татары, они говорят, да, мы православные, но они на татарском и службу ведут, и молитву читают. Поэтому в данном случае вот все 3 основных фактора, которые мы выявили, да, ну там, конечно, и музыка влияет, и все остальное, ну как бы приоритетно. Везде вот именно происхождение, оно является ключевым.
Ну, прежде всего, воспитание в семье. Во-вторых, конечно, и школа. Но очень сильно действует гордость за народ и за республику. Вот последние годы, когда это начался рост такой, да, на татар стали смотреть как на такой инновационный народ, республика инновационная, да, она передавая, будь то спорт, будь то там голоса там поют, да, выигрывают какие-то места, или, скажем, IT-технологии. Вот вроде бы казалось бы, как вот Татарстан ожидает такого, да, такой, но именно передавая, это все на молодежь очень сильно действует. Но молодежь и подвержена и общей вот этой глобализации, и новые явления, которые возникают в глобализации, они стараются каким-то образом адаптировать. То есть пусть это вот мода та же, европейская, да, там мировая мода, но где-то маленький значочек, который говорит, что я из Татарстана, я татарин, или что-то добавить вот к тому, что есть в общем контексте мировом, но свое адаптировать и указать, что я все же вот, имею что-то татарское в этой части. Туган телдә бит бөтен синең тарихың шунда сеңеп име, ул синең дөньяга карашны оештыра. Менә ул синең кергән икән, син дөньяга ничек карыйсың, име? Ул тел аша. Болай гына түгел. Менә сине өйрәтәләр, мәктәп, университет нәрсә, ләкин синең карашың барыбер тел белән бәйле. Аны үз вакытында Трубецкой бик яхшы язган. Кызганычка каршы, татарлар аны нигәдер өйрәнмәде, татар галимнәре. Ә менә Трубецкой ул былай ди: у тюрка взгляд на мир масштабный. Он не любит деталей, он не любит исключений. Поэтому в его языке, тюркских языках, татарны да шунда кушып әйтә, там очень мало исключений, нет исключений. Он не любит, он любит широту, масштабность. Менә мин үзем уйлыйм, каян менә бездә татарда мегапроектлар килеп чыга, име? Бөтенсе уйлый, нинди мегапроект тагын уйлап чыгарырга икән, име? Вак-төякне татар аны яратмый. Ә менә киң булсын ул. Ул тарихтан килгән нәрсә, шуңар ул безнең телдә бар. Аны югалтмаска кирәк. Күп кенә караш, мөнәсәбәтләр, әти-әнигә ничек караш, хатын-кызга. Исламда бит ул юк, хатын-кыздан кеше түгел. Аны без хәзер гарәптән аны алсак, ул исламны, ул бүтән бит. Әни дигән безнең өчен мәсәлән ул изге. Ул телдә инде, ул кереп сеңгән, име, тел белән. Гарәпләр өчен ул беркем түгел.